Абдулла Кариев исемендәге Татар дәүләт яшь тамашачы театры яңа бинада өр-яңа спектакльләрен куя. Бу көннәрдә Зинур Хөсниярның «Ут чәчәге» әсәре буенча премьера тәкъдим ителде. Исем әкиятка тартым булса да, вакыйгалар безнең заманның аяныч хәлләрен тасвирлый. Әлеге әсәрне сәхнәләштерүче шул ук Кариев сәхнәсендә уйнаучы актер Илфат Камалиев. Чыннан да бу бик тә актуаль тема. Ул да булса әфиун тырнагына котыла алмаучы яшь замандашларыбыз хакында сөйли. Тамашачы театрга агыла, актерларның грим бүлмәсендә әзерлек бара. Абдулла Кариев исемендәге яшь тамашачылар театры яңа сезонның беренче премьерасын тәкъдим итә. Зинур Хөснияр әсәре буенча куелган «Ут чәчәге» спектакле. Режиссер Татарстанның атказанган артисты Илфат Камалиев. Монда инде наркомания дип алабыз теманы, ләкин аңа да тукталасы килмәй, ләкин наркомания турында түгел, монда ана белән кызның кискен мөнәсәбәтләре турында бу спектакль. Ана инде үзенең вертикалендә яши, һәм кыз ялгыз кала, аның әтисе үлеп китә, аның терәге югала да инде, ул менә хәшәрәтлеккә кирип китә. Төп рольләрнең берсен Мәликәнең әнисе Миләүшә ролен Татарстанның атказанган артисты Гөлнара Абитова башкара. Спектакльдәге проблемалар бүгенге заманда һәрбер гаиләгә кагылырга мөмкин ди ул. Күбе безнең дә башка кешеләрне вакытлары юк, бары балаларына игътибарлары җитеп бетми. Менә заманасы шулдыр инде. Һаман нәрсәләр куабыз, эш куабыз, тегесе кирәк, монсы кирәк дибез. Балалар турында сөйләүне балалар икенче планда кала. Әтисенең үлеменнән соң Мәликә кырыс чынбарлык белән килешә алмый. Күңел тынычлыгына башка дөньяда гына ирешергә мөмкин дип уйлый һәм наркомания юлына эләгә. Әлбәттә, наркомания бик авыр тема. Шуңа карамастан без инде миңа ролемә килгәндә, мин инде ниндидер документаль фильмнар карадым, ниндидер статьялар укыдым. Шул инде Аллага шөкер, режиссерыбыз да бик уңган режиссер. Миңа төп конкретно задачалар куеп, шуның аркада башкарып чыгарам дип уйлыйм инде ролемне. Спектакльнең рәссамы Татарстанның атказанган сәнгать шәхесе Ленар Хилметдинов, музыкаль бизәлешне автор башкаручы Нурзәдә Вәлиуллина иҗат иткән, балетмейстер Нурбәк Батулла. Әлеге иҗат төркеме сәхнәдә чын мәгънәсендә символларга бай вакыйга тудыра. Мәсәлән, әсәрнең темасын наркоманияны рәссам пәрәвез етмәләре аша чагылдырса, наркотик куллануны балетмейстер пластик хәрәкәтләргә сала. Без спектакльдә менә наркотиклар дип, ниләр дип тәгаен күрсәтмибез. Нәрсә икән? Һәм бу пластика аша без Мәликәнең, безнең героиняның эчке халәтен күрсәтәбез. Әсәрнең исеме дә символик мәгънәгә ия. Ут чәчәге. Наркомания дигән афәтне генә түгел, спектакльнең кайбер геройларын да әлеге утлы, агулы чәчәк белән чагыштырып булыр иде.